Чара элекке мәдрәсә бинасы янында башланды. Авыл имамы Фазыл хәзрәт Садриев Коръән аятләрен укыганнан соң кунакларны район башкарма комитеты җитәкчесенең урынбасары Марина Бәдретдинова сәламләде. Конференция авыл мәдәният йортында дәвам итте. Анда авыл музеенда сакланучы экспонатлардан, кул эшләреннән күргәзмә оештырылган иде. Бүгенге көндә инде бу мәдрәсә буенча документ эшләре алып барыла. Алла бирса, иншалла инде, менә иганәчеләребезне дә барап, авыл халкы бергәләп, менә шушы чарабыз да, менә шушы эшкә күпмедер этәргеч булыр дигән фикердә. Барлык килүчеләргә рәхмәт сүзләре җиткерәбез. Районыбыз аксакаллары, тарих укытучылары, дин әһелләре, авыл халкы, мәктәп укучылары, кунаклар ислам диненең тормышыбыздагы роле, тарихы, гыйлемне үстерүнең әһәмияте турында фикер алыштылар. Конференциядә Сарман районы Зур Нөркәй мәктәбе укытучысы, хезмәт юлын Мөслим районында башлаган Назыйм Мәхмүтов китергән кызыклы мәгълүматлар да яңгырады. Мәдрәсәнең бинасының һәм мәдрәсәнең үзенең инде 200 еллык тарихы бар. Бина үзе 20 гасырның башында салынган таштан. Һәм инде бу бинаны салу өчен төп акча средстволарын атаклы сәүдәгәр миллионерлар Хәлфиннәр бүлеп биргәннәр. Бинаны эшләү авыл халкы һәм бер туган укытучылар Фәйзуллиннар тарафыннан башкарылган. 1906 нчы, кайбер чыганаклар буенча 1894 нче елда төзелгән мәдрәсә бинасы 1981 нче елга кадәр халыкка башлангыч мәктәп булып хезмәт иткән. Мәктәп өчен ике катлы яңа таш бина салынгач, мәдрәсә ташландык хәлгә килгән. Бүгенге көндә мәдрәсәнең түбәсе җимерелеп, стеналары гына торып калган. Шәкертләрнең килүен ял көннәре алар урамга йөрергә чыкканнар. Шуларның килгәнен тәрәзә почмагыннан пәрдә арасыннан гына карап торадыр ди торганнар инде. Кара озын пәлтәдән, озын ап-ак шарфтан урам тутырып киләләр ди торган. Без бит бәләкәй чакта безгә садиклар эләкмәде. Без бит туры шул мәктәпкә барып кердек. Безнең укытучыларга җиңел булмагандыр дим. Үзебезнең укытучыларыбызга зур рәхмәт әйтәбез инде. Беренче класс җитәкчесе Усия апа. Аннан соң алып китте инде Зула Нәсимә апа. Мәктәп директорыбыз Әминә апа. Зур яшьтәге бик олы белемле Рәхилә апа безне укытты тоже. Аннан соң Әлфинур апа, Газизә апалар, аларга без бик зур рәхмәтле. Алланың рәхмәте белән шушы мәдрәсәбез тарихи ядкәр булып, киләчәктә яшь буыннарга үрнәк булып, авыл уртасында, димәк, яшәр һәм инде күп кешеләр аны инде килеп күрерләр, соклану хисләрен белдерерләр дигән өметтә калабыз. Халкыбызны әхлаклы, мәгърифәтле иткән, динебезне таратуга өлеш керткән мәдрәсәләр эшчәнлеге район халкын күркәм эшләргә туплауга сәбәп булсын. Президентыбызның ярдәме, уртак тырышлык белән бу ният тормышка ашсын. Авыллар яшәсен, тормышларыбыз матур булсын дигән өметен җиткерде конференциядә катнашучылар. Гөлназ Җәлилова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.